Бүген район мәдәният йортында ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз күзлегеннән дип исемләнгән республика бәйгесе узды. Поэтому сегодня нет победителей и проигравших. Да, кто-то, наверное, получит диплом участника, кто-то диплом победителя. Но при всем при этом каждый из вас уже победительница, потому что вы стоите на этой сцене. Әлеге бәйгедә район данын яклап Дасаф оешмасы җитәкчесе, әфганчы Нуретдинов Рәис Рөстәм улы да катнашты. Ничек кәефләрегез, Рәис Станович? Evet, hazırlandık, kildik mi? Grup поддержкадан менен чындыктар hazırlanып келгенде. Чыгыш жасап карабыз, көрсөтөлөйм. Тилек биздин жигерге. Борчыласызбы? Азыраак бар. Ярар, уңышлар сезгә. Рахмет артистларның тормышын азыраак аңладым. Әлеге бәйге ел сайын республиканың социаль-икътисади үсешенә, мәдәнияткә, яшь буынны тәрбияләүгә зур өлеш керткән хатын-кызларны һәм ир-атларны ачыклау максатыннан үткәрелә. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. Уважаемые пассажиры, объявляется посадка на рейс 5491 Казань-Ташкент. Авиакомпания «Ир-Аэро». Приятного вам полета! Вот так 40 лет назад в аэропорту в Казани он встретил свою Елену Прекрасную, и образовалась семья Нуртдиновых. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность уже шеет солнце бесследно. Заранее Россия, Москва и Арбат. Огонь батарея, огонь батальон. Командую командует он.